Тумышым белән мин Актаныш районы Уса авылыннан нинди гаиләдә үстем. Минем әтием гади гаиләдә идем. Әтием фермада эшлим, әнием өйдә эшлим. Үз эше белән мин театрда эшлим. Кайда ничектер, ләкин инде минем әле театрда эшләвемә 1 елдан артык кына. Шуңа күрә күпчелек кеше инде Инстаграмнан блогер дип белә, эштәгеләр инде туганнар театр дип тә беләләрдер. Әйтеп булмый. Әлбәттә инде театрга килүем ул минем өчен бернинди дә күктән төшкән эш дип әйтә алмыйм, чөнки мин инде бала чактан ук бирле сәхнәгә гашыйк булдым. Инде балалар бакчасыннан бирле мине тарта башладылар сәхнәгә. Ул инде әлбәттә безнең гаиләдә бернинди дә театр эшчесе, шундый талант ияләре юк дисәк тә була, ләкин шуңа да карамастан бала чактан ук шушы театрга мәхәббәт уянды. Төрле балалар бакчасындагы төрле театраль өзекләрдә катнаштым. Соңыннан инде мәктәптә укыганда, мәктәптән соң да инде театрларда, авылда куялар, клубларда театрлар. Шул вакытларда инде спектакльләрдә катнашып, төрле концертларда чыгыш ясап, шуң белән инде минем мәхәббәт сәхнәгә уянгандыр. Шуңа күрә дә инде мин хәзерге вакытта бала чактан ук бирле килдем. Мин театрга эшкә керәчәкмен. Ну, театр дип әйтә алмыйм менә гомумән. Менә шушы сәнгать өлкәсендә, мәдәният өлкәсендә кайнашакмын дип үземә сүз куйдым, юл куйдым. Аллага шөкер, хәзерге көндә әйбәт кенә эшләп ятабыз. Әлбәттә инде хәзергесе вакыйгаларны күздә тотсак инде ышанам, Алла бирсә, бу барсы да бетәр дип әйбәт кенә. Инде театр сезонына килгәндә, әлбәттә инде без инде күптәннән әзерләнәбез. Иң беренче төп рольләрем инде драма рольләрен бирделәр. Әлбәттә инде хәзергесе вакытта эшлибез комедия өстендә. Комедиядә инде мин ролем гади авыл милиционеры, участковый дип әйтик. Шундый рольдә Алла бирсә, инде халыкка тапшырырбыз, халыкка күрсәтербез дип уйлыйм. Театрга килү белән үземнең коллегаларымнан, әлбәттә аларның эшләгәнен үрнәк итеп үземә башта куйдым. Чөнки алар инде күп еллар театрда хезмәт иткәннәр. Шуңа күрә алардан үрнәк алырга тырышам. Аларның профессиональ якларын үземә ияләштерергә тырышам. Әлбәттә, мин көллияттә укганда бер төрле иде, хәзер театрга килгәч, театр дөньясы ул икенче төрле. Шуңа күрә бөтенсеннән дә нинди генә театрларны карам, нинди генә спектакльләрдә булмыйм, барсыннан да үземә сыйфатлы әйбәт якларын алырга тырышам. Шуңа күрә аерым гына әйтә алмыйм. Барсыннан да. Бу инде әлбәттә миңа хас сорауларның берсе дип әйтим. Чөнки мин инде төрле концертларда гел халык белән эшлибез бит инде. Халык белән эшләгәч, халык белән контактта булгач, гел сине күрәләр. Димәк, син тиешенчә үзеңнең йөз кыяфәтеңне карарга тиеш дип уйлыйм. Әлбәттә, артист кеше гомумән ул инде җәлеп итәргә тиеш, чөнки каршы алар синең киемеңнән, озаталар синең акылыңнан диләр бит. Шуңа күрә мин әлбәттә тырышам. Барыбер дә инде авыл егете булуына да карамастан үземне тиешле дәрәҗәдә тотарга тырышам. Йөз кыяфәтем беләнме, киенү беләнме, мин инде аңа бик нык ничек дип әйтим, русча әйтмешли серьезно карыйм. Кызлар бизәнәделәр, егетләр бизәнми. Ну, бизәнү инде ул әлбәттә үзенең рамкаларында булырга тиеш дип уйлыйм. Инстаграмда да, болай көнкүрештә дә миңа андый сорауларны бирәләр. Синең кашың үзеңнекеме? Кашың
ясаттыңмы бер кайда? Юк, әлбәттә, Аллага шөкер, бу минем тумыштан бирелгән кашлар дип әйтим. Шуңа күрә, әлбәттә, димәк кеше сорый икән, димәк кеше кызыксына икән, димәк бу үзенең изюминкасын алган. Әлбәттә инде изюминкаларга килгәндә ул әйберләр миндә кашта гына түгел, бәлкем буйдадыр да, чөнки мин бәлки чактан ук хәзергесе вакытта да бик нык зур буйда түгел. Менә шушы изюминкалар әлбәттә ул артист кешегә, гомумән мәдәният өлкәсендә эшләгән кешегә изюминкалар кирәктер дип уйлыйм. Аларсыз алар белән ничектер күңеллерәк. Мин бер кайчан да үпкәләгән юк аның өчен, киресенчә бу яхшы сыйфат дип уйлыйм. Идеаль хатын-кыз. Менә инде тормыш бара-бара аны аңлыйсың. Идеаль хатын-кыз ул әлбәттә булырга тиештер дип уйлыйм. Сине аңлаучан, сиңа һәр вакытта ярдәм кулы суза торган. Менә бит инде без артистлар гел юлда, гел гастрольдә. Ул сине иң мөһиме, иң беренче чиратта аңларга тиеш дип уйлыйм. Әлбәттә инде гаилә мәсьәләләренә гел өйдә булмагач, бәлкем игътибар да җитеп бетмидер хатын-кызга. Менә шул ягыннан иң беренче минем уйлавымча хатын-кыз сине аңларга тиеш. Сине хөрмәт итәргә тиеш. Синең эшеңне, синең сәнгатеңне, синең иҗадыңны, менә шул сыйфатларны мин беренче урынга куяр идем. Ягымлы сүзләр. Әлбәттә инде андый сүзләр белән миңа мәсәлән гадәттә рәдис димиләр, кишер диләр. Бәлкем бу иң ягымлы сүзләрнең берседер минем өчен. Чөнки рәдис дисәләр мин кайвакыт аптырап китәм. Нәрсә, миңа әйттеләрме ул? Ничектер уйланып китәм. Кишер дисәләр мин сразу мин тиз генә димәк ул минем турыда. Кишер дисәләр. Шуңа күрә иң ягымлы сүзләрнең берсе ул бүгенге көндә минем өчен кишердер. Карантинга килгәндә, менә чыннан әйтәм, минем өчен карантин ул бернинди, ничек дип әйтим, начар ягы белән, әлбәттә инде начар инде ул карантин, ләкин аңа да карамастан һәрбер әйбернең яхшы ягын табырга кирәк дип уйлыйм минемчә. Мин инде карантинда нишләдем? Мин беләгәнегезчә бит Инстаграмда күпчелек Инстаграмга күбрәк үз вакытымны бирдем. Сценарийлар, программалар төзүгә. Мин вакытымны әрәмгә үткәрмәдем дип әйтәсем килә. Шулар белән шөгыльләндем, видеолар төшердем, кызыклы. Авылда булдым, рәхәт бит авылда, әти-әниләр белән бик күңелле. Шуңа күрә карантин минем өчен алай начар тәэсир итмәде. Кызганычка каршы, ләкин инде өйдә ятып, театрны да онытасы килми, шуңа күрә бу карантиннар бетсен иде инде. Бу сорауны миңа белеп биргәннәр. Ни өчен дигәндә, менә Аллаһ Тәгалә бирә бит инде кешегә күпмедер дәрәҗәдә монсын, күпмедер дәрәҗәдә икенчесен дигәндәй. Мин инде бик нык хыялым, зур хыялым, әгәр дә миңа шундый сорау бирсәләр, синең менә тагын нинди якларыңны үзләштерер идең дип. Әлбәттә мин җыр дияр идем, чөнки мин бала чакта җырла дигәндә сәхнәгә менеп әйдәм, концертларда җырла. Мин бик нык каршы идем, чөнки беләм, минем тавыш юк, минем андый сәләтем юк дигән идем. Хәзер менә үкенәм. Ни өчен шулай? Чөнки андый менә кичкенә чактан ук шул сәләтемне үстергән булсам, бәлкем хәзер үк алай булмас иде. Ләкин бер кайчан да соң түгел диләр бит. Бәлкем алла бирсә, бер кайчан җырлап та күрсәтермен.